Мин Сабирова Роза Равиль кызы. Татарстанның Нырлат районы Югары Нырлат авылында яшим. 2009 елда Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамладым. Өстәмә белемне 2010 елда Мәскәү социаль-гуманитар институтының дефектология бүлегендә дәвам иттем. Хәзерге вакытта Нырлат шәһәренең Шыршыкай һәм Теремкәй балалар бакчаларында педагоглык апет булып эшлим. Үз һөнәренә мәктәптән китүчеләрнең берсе булып, өстәмә яраткан шөгылем җырлар һәм шигырьләр иҗат итү. Җырларга да бик яратам. Хатын-кыз буларак, мин Илнурымның сөекле бикәсе һәм 4 яшьлек улы Муратның кадерле әнисе дә әле. Шуңа күрә минем өчен беренче чиратта үз гаиләмнең иминлеге һәм бәхете. Татарстанның көн ягында, Казаннан шактый читтә, күп милләтле Нырлат халкы бик тату гомер итә. Безнең үткән тарихыбыз тимер юлга бәйләнгән. Будкадан башланган Нырлат зур шәһәргә әйләнгән. Нур ингән изге туган җир, нурлыдыр исем атың. 100 яшәр Нырлат булып син гасырлар шаңын кактың. Ил түрендә мәртәбәгә ирешкәнгә мөгаен, мәхәббәт биналар тизеп үсәсең торган сайын. Ак шикәрең балдан татлы, хәзинәң кара алтын. Кояштан иртә торганга икмәкле җырлы халкың. Табигатның искитмәле урман сулык саф һава. Безнең якның яңгыры да үз вакытында ява. Күкрәп үскән игеннәрең, мул уңыш чыганагы. Хезмәт сигән халкым белән мактаулы Нырлат ягы. Мин дә газиз туган җирнең инҗедәй бер бөртеге. Үз иңемдә Нырлатымның милли хис салган еге. Иңемдәге шул йөк белән мин киләчәккә атлыйм. Кая барсам да үземне татар кызы дип атыйм.